Мин татарча сөйләшәм! Мин татарча Мин сине яратам. Мин сине яратам. Кәефләр ничек? Әйбәт! Кәефләр ничек? Әйбәт! Аллага шөкер! Сәлам, Казан! Сәлам, сәлам! Үзе атлап йөрсен, дөнья күрсен. Вакыт минем аяк-кулым шешкән. Меңләп сорау, меңләп уй кичә, Киләчәккә бара алмый кеше, Бара алмый шуны белмичә. Егетләр! Бар да сүз тыелган, Мөхәррир саташкан, Туп-туры эфирда Асланбикә, Һәм Аслан артыгын да әйтә чыгарсаң фәлсәфә. Бар нәрсә бит гади бару гел, Насыйхәт Мин татарча сөйләшәм акциясе ул бүгенге концерт кына түгел, ә ел дәвамында барган мониторингта ике теллелекне дә тикшерү дә. Без бүген Мин татарча сөйләшәм акциясендә татар теленә, Татарстан Конституциясенә лояль булган, ике теллекне яраткан кайбер ширкәтләрне аерым рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Һәм берсе, аларның берсе Сбербанк. Алар барлык электрон җиһазларын татар теленә күчерде һәм безгә татар телендә дә кулланырга мөмкинлек тудырды. Рәхмәт аларга! Һәм татар теле өчен тагын бер рәхмәтле шәхесебез бар. Быел, ике ел дәвамында мәктәпләрдә татар теле дәүләт теле буларак укытылуын кануни нигезендә яклаучы бердәнбер Мәктәп мөдире, ул Солнце мәктәбенең мөдире Павел Шмаков. Без аңа рәхмәтләребезне белдерәбез. Кадерле дуслар, дорогие друзья, Бәйрәм белән, я поздравляю вас с праздником. Мне приятно, что здесь так много молодых, молодых ребят. И так здорово, что все это в центре города. И чем больше и чаще это будет, тем лучше. Поздравляю вас и желаю, чтобы у вас всех было все хорошо. Спасибо вам большое. Беренчеләре ул Эхо Москвы радиосы бөтен Россия буйлап Учим татарский дигән тапшыру алып бара. Һәм без алар өчен аларга шулай ук рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт бик зур. Татарстанда, Казанда бик танылган БИМ радио да хәзерге вакытта рус телле аудиториягә татар теле өйрәтү тапшыруын алып бара. Без шулай ук аларга да рәхмәтлебез. Зур рәхмәт! Менә Татарстан Республикасының дәүләт телләре турында канунны тулысынча гамәлгә ашырмаган өчен, гомумән ашырмаган өчен. Юк, Айрат, дөрес язылган анда, чөнки мин анда бүген булдым. Илһам Шакиров залын матур итеп ачканнар, татар телендә язганнар. Ләкин кергәндә үк зур хәрефләр entrance дип, вход дип язылган, татарча юк. Ничек булырга мөмкин бу Казанда? Андыйларга нәрсә әйтәбез? Навигациядә белгәнемчә татар телендә юк. Һәм Кемгә бирелә? Антипремия тяжело с татарским Казань Казан Экспога бирелә. Без аларга хат җибәрәбез һәм менә мондый Хатлар юллыйбыз, татарча язып өлгерсеннәр, куна, зур кунаклар WorldSkills-ка килер алдыннан үзгәртеп өлгерсеннәр, шулай бит? Бәлки премия быел, киләсе елга бирербез. Әйе. Рәхмәт барчагызга да, әйдәгез алкышлар белән бөтен оештыручыларны озатабыз.